белем кушлар пар-пар булып, язлар сайын уя үрәләр. Шатлыгында алар хәсрәтендә бер нигездә бергә күрәләр. Сайрый кушлар уя ясый, карап торсаң ничек күңелле. Бергә үргән нигез генә шулай матур була түгелме? Сайрый кушлар уя ясый, карап торсаң ничек күңелле. Бергә үргән нигез генә шулай матур була түгелме? Куанышып кошлар уя ясый, туктап ала аннан сайрарга. Кешеләр дә шулай булса иде, вакыт җиткәч нигез сайларга. Сайрый кошлар уя ясый, карап торсаң ничек күңелле. Бергә үргән нигез генә шулай матур була түгелме? Гашыкларда шулай хисләр аша, берсен-берсе эзләп табыша. Кушлар кебек гөр-гөр гөрләшеп тә, серләшеп тә алар кавыша.